Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Экологлар сәүдәгәрләрне тәртипкә өйрәтә, законсыз сату нукталарын тотучылар һәм анда эшләүчеләрне нәрсә көтә? Кара чыгарылганнан соң сәүдә объекты саклауга урнаштырыла. 6 ай узгач, аның хуҗасы игълан ителмәсә, ул Әлмәт башкарма комитеты милкенә күчә. Әгәр дә игълан ителсә, чыккан барлык чыгымнарны компенсацияләп, контейнерны кире кайтарырга була. Каһарман белән әңгәмә. Түбән Мактама бистәсе укучылары ватанны саклаучы Рамил Бәдретдинов белән очрашты. Әлеге танып белү һәм тәрбия характерындагы чара үсеп килүче буынга дөрес ориентлар һәм максатлар формалаштырырга ярдәм итәчәк дип өметләнә оештыручылар. Судан ләззәт алып, Габдрахман авылында районыбызның авыл халкы арасында йөзү эстафетасы үтте. Команда безнең кем ничек булдырала шулай йөздиләр, алар бик зур молодцы. Канәгать алар белән. Әлмәт экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре сәүдә өлкәсендә үз тәртипләрен урнаштыра башлады. Сүз ирекле билгеләнгән яисә законсыз урнаштырылган нукталар турында бара. Әлеге эш 2024 елның 26 июлендәге 2489 номерлы карары нигезендә алып барыла. Бүген әлеге сәүдә мәйданчыкларын мәҗбүри монтажлау чараларын башкардылар. Эш барышын Аса Әхмәтҗанова күзәтте. Сәүдә мәйданчыкларын мәҗбүри рәвештә демонтаж Герцена урамы 94 адресы буенча башланды. Экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре сүзләренчә, биредә объект хуҗасы яшелчә һәм җиләк-җимешләр сатып, үз продукциясын шушы урында сатып, сәүдә кагыйдәләрен боза. Әлеге урын муниципаль җир. Гамәлдәге законнар кысаларында сәүдә павильоны хуҗасы хокук бозуы турында алдан кисәтелгән. Әмма сәүдә объектын бу урыннан юк итәргә я теләмәгән, я өлгермәгән. Шуның аркасында мәҗбүри демонтаж ясалган. Ну, если так считаться, мы незаконно стоим тут. Әйе, без моны законны бозып эшлибез. Килешүләрне быел безгә бирүче булмады. Күпме генә артыннан йөрсәк тә. Безне кисәттеләр, җыештырып куярга куштылар. Продукцияны сатып өлгереп кенә булмады. 2 генә көн булса да бирсәләр иде. Үзебез контейнерны алып та куяр идек. Ну, не успели продать. Хотя бы 2 дня больше, чтобы мы эту осадку продали, были сами убрали бы. Халык әйтүенчә, Хайреддин Меликовның сәүдә ноктасы якын тирәдә яшәүчеләрнең яраткан урыны. Үз эшен намус белән башкаручы сатучы. Продуктлар сыйфатында хилафлыклар юк ди алар. Вот мы, знаете, с одной стороны было очень хорошо. Бик рәхәт иде әле, товар алып кайтып торды, бәясе дә кыйммәт түгел иде. Беркемгә дә ул комачауламый иде бу урында. Но он никому не мешал. Обслуживание хорошее было. Девушка работала, очень чистоплотная. Сәүдә мәйданчыкларын сүтү эше көн дәвамында бөтен шәһәр буйлап алып барылды. Исемлектә 8дән артык адрес. Махсус хезмәтләр Сөләйманова урамы 10-нчы йорт янындагы мәйданчыкка да килде. Комиссия килеп җитәр алдыннан әлеге сәүдә ноктасының хуҗалары тиз арада продукцияны үз машиналарына күчереп бетергән иде. Аннары контейнерны эвакуатор ярдәмендә махсус урынга илтеп урнаштырдылар. Кара чыгарылганнан соң сәүдә объекты саклауга урнаштырыла. 6 ай узгач, аның хуҗасы игълан ителмәсә, ул Әлмәт башкарма комитеты милкенә күчә. Әгәр дә игълан ителсә, чыккан барлык чыгымнарны компенсацияләп, контейнерны кире кайтарырга була. Аса Әхмәтҗанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Сезонлы җиләк-җимеш сезоны урынына калабызда авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланачак. Ул элеккечә Торговый двор сәүдә үзәге территориясендә узачак. Бу елның беренче көзге ярминкәсе шимбә 28 сентябрь иртәнге 8дә ишекләрен ачачак. Анда Әлмәт районы авыл хуҗалыгы кооперативлары, предприятие һәм фермерларыннан тыш үз товарларын Актаныш, Ширмешән, Мөслим, Менделеевск, Мамадыш, Түбән Кама җитештерүчеләре дә тәкъдим итәчәк. Яшелчә, җиләк-җимеш, ит һәм сөт продуктлары, бал, кош-корт һәм мал-туар өчен азык. Ярминкәне оештыручылар аны шәһәр һәм район халкы өчен файдалы итәргә ниятли. Башка темаларга
Татнефть компаниясының Әлмәт территориаль профсоюз ұйышмасы узган 5 елга йомгак ясады. Хисап сайлау конференциясы Иске Әлмәт мәдәният йортында узды. Профсоюз бәйрәме көнендә хисап сайлау конференциясы делегатлары үз актив эшчәнлегенә бәя бирделәр һәм алдагы 5 еллыкка максатлар билгеләделәр. Мне дается актуальная информация по различным тематикам. Татнефть компаниясы хезмәткәрләре хокукларын һәм мәнфәгатьләрен социаль яклау, яшь эшчеләргә, пенсионерларга, ветераннарга ярдәм итү. Әлмәт территориаль профсоюз оешмасы эшендә иң мөһиме. Бу хакта үз докладында Рүзәл Шаймарданов сөйләде. Ул 5 ел эчендә башкарылган эшләргә нәтиҗә ясады. В ЛТПБ реализуется программа Лига спорта профсоюза. Проводятся цеховые спортивные... Безнең оешмада спорт лигасы программасы гамәлгә ашырыла. Структура бүлекчәләренең җыелма командалары формалаша. Цех спорт чаралары да уздырыла. Безнең спортчылар Татнефть һәм төбәк-ара һөнәри чараларда да катнашалар. Которые в дальнейшем участвуют в спортивных играх Татнефти и межрегиональной профсоюзной организации. Хезмәт кешеләрен берләштерәбез һәм уртак максатларга ирешү өчен һәркайсыбызның иминлеге турында кайгыртабыз. Татнефть профсоюзы миссиясе шулай яңгырый. Ә аның кыйммәтләре хезмәт кешесе, бердәмлек, кайгырту, иминлек һәм ачыклык. Бу хакта очрашуда Татнефть профсоюзы рәисе Рифдар Хамадьяров сөйләде. Вакыт узу белән без эшнең баруын күрәбез. Әйе, ул гади түгел. 98 цех профсоюз оешмасы бар. Монда Рүзәл Рафаилевичка кыска вакыт эчендә шактый яхшы коммуникациялар төзи алганы өчен тиешле бәя бирергә кирәк. Рүзәл Рафаиловичу, председателю профсоюзного комитета, который сумел вот за этот короткий срок выстроить достаточно хорошие коммуникации. Конференциянең эш нәтиҗәләре буенча профсоюз комитеты эшен канәгатьләнерлек дип таныдылар. Конференциядә катнашучылар профсоюз лидеры итеп бер тавыштан кабат Рүзәл Шаймардановны сайладылар. Шулай ук профсоюз комитеты һәм контроль-ревизия комиссиясе составына кандидатларны да хупладылар. Чара азагында Татнефть профсоюз компаниясының хисап сайлау конференциясына делегатлар сайладылар. Компания Татнефть. Профсоюз әгъзаларын бүләкләү тантанасы да узды. Сәхнәгә чыгучылар арасында Павел Низамов та бар. Ул Татнефть компаниясендә 6 елдан артык эшли. Беренче көннән үк Татнефть профсоюзы әгъзасы. Ул төрле ярышларда даими чыгыш ясый, үзе дә оештыра. Очень приятно, неожиданно. Бик күңелле бүген, көтмәгәндә бүләкле булдым. Бу профсоюз линиясе буенча да, тулаем эш буенча да алга таба уңышлар өчен мотивация булып тора. Дальнейших успехов по профсоюзной линии и по работе в целом. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Түбән Мактама бистәсенең беренче мәктәбендә батырлык дәресе үткәрелде. Патриотик очрашу запастагы подполковник батырлык ордены кавалеры һәм сугыш хәрәкәтләрендә катнашучы Рамил Бәдретдинов катнашында узды. Укучылар ватанны саклаучы белән нәрсә турында сөйләшкәнне Алсу Нуриева белә. Мы и в боеприпасах, и в военной технике опережаем все страны Запада. Патриотлыкка өйрәтеп булмый, ватанны яратырга яшьтән үк өйрәтергә кирәк ди Рамил Бәдретдинов. Яшьләр белән очрашуда ул сугышны узган кешеләр турында сөйли, үзенең истәлекләре белән уртаклаша. Герой бабай һәм абыйларыбыз турында хәтер, үз ватаныңны ярату һәм кирәк булганда аны яклау очрашуның төп идеяләре. Рамил Бәдретдинов билгеләп үткәнчә, ватанга мәхәббәт безнең халыкта һәрвакыт булган. Я уже где-то с 2000-х годов. 2000 елларда мин чакырылышның икенче бүлеге начальнигы идем. Мин гражданнарны хәрби хезмәткә әзерләү белән шөгыльләндем. Һәм хәтта ул заманда 90 еллардан соң 2000 еллар башында яшьләр бездә Европа артыннан ашкынмады. Безнең илебез дип яшәде. Ватанга мәхәббәт ул безнең каныбыздыр. То есть мы не потеряли, она не объевропеилась, скажем так, любовь к родине, к своей. Ну, это, наверное, в крови у нас. Укучылар өчен бу беренче очрашу түгел. Түбән Мактаманың беренче мәктәбендә ватанны саклаучылар тәрбияләү буенча актив эш алып барыла. Сыйныф сәгатьләре, батырлык дәресләре, төрле акцияләрдә катнашу патриотик тәрбиянең мөһим өлеше булып тора. Такие мероприятия важны в первую. Мондай чаралар беренче чиратта балалар өчен мөһим. Без бирегә сугышта махсус хәрби операцияләрдә катнашучыларны чакырганда, алар өчен кешенең нинди булырга тиешлеген күрсәтә. Бу ватанга мәхәббәт, өлкәннәргә һәм хатын-кызларга хөрмәт. Булар барысы да бик мөһим. Это любовь к женщине. Это все очень важно. Biz memoriallarga barabыз, ветеранларга булышабыз, бездә классный числар. Бүгенге сыман дәресләр бездә яшь итә. И в свою очередь постараемся не отстранить
ваша любовь к родине, любовь к тому месту, где вы выросли, где вы учились? Балалар чыгыш ясаучыны кызыксынып тыңлады, сораулар бирде. Алар солдатлар буш вакытларын ничек үткәрүен, ватанны саклаучы нинди сыйфатларга ия булырга тиешен, позывной ничек барлыкка килүен, хәрби карьера өчен мәктәптәге дәресләрнең кайсылары мөһим булуын белде. Әлеге танып белү һәм тәрбия характерындагы чара үсеп килүче буынга дөрес ориентлар һәм максатлар формалаштырырга ярдәм итәчәк дип өметләнә оештыручылар. Алсу Нуриева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 27 сентябрьдә юбилейный спорт сарайыбызында колабызның бөтен Россия хоккей лигасында уйнаучы Нефтяник командасы Курганның Зауралиясы белән очрашачак. Ә кичә булган уен турында алдагы минутларда белерсез. Нефтяник уеннарының икенче өйдәге матч сериясе кичә 25 сентябрьдә башланды. Беренче көндәш Омские крылья командасы булды. Уенның беренче 10 минутында кунаклар актив булса да, беренче 20 минутлык азагында таблода 0-0 исәбе иде. Беренче тәнәфестән соң Әлмәтле Михаил Мокин һәм Данил Гыйзатуллин тапшыруларыннан кунаклар капкасына Алексей Князев алка кертә. Уенның икенче өлешендә кунаклар тигезлек урнаштыра. Ә Нефтяник кабат алга чыга. Айдар Нәҗметдинов һәм Максим Лазарев тапшыруыннан Ислам Хәсәнов 2-1 исәбен урнаштыра. Омские крылья икенче голын 3-нче периодта кертә. 2-2 исәбе белән уен овертаймга күчә. Өстәмә 5 минутта капкачы Евгений Киселевның пасын Кирилл Крутов Артур Бровкинга тапшыра һәм Артур Нефтяника үз бузында беренче җиңү китерә. Әлмәт районының Габдрахман авылында авыл халкы арасында йөзү буенча традицион эстафета узды. Бирегә үз көчләрен, осталыкларын һәм тизлекләрен күрсәтергә 5 команда килде. Йөзү ярышының ничек узганын безнең төшү төркемендә күреп кайтты. Яңа Кәшер, Габдрахман, Тойсуган, Кама, Исмәгыйль, Сөләй авылларыннан килгән командалар составында 4 хатын-кыз һәм 2 ир-ат. Бу чара өлкәннәр көненә багышланган. Бу чарада безнең өлкән кешеләребез үзара ярыш белән спортив актив тормышны күрсәтер өчен безнең яшь кешеләргә, яшь поколениегә үрнәк булыр өчен оештырыла. Команданың һәр катнашучысына 25 метр араны йөзеп килергә һәм эстафетаны чираттагы кешегә бассейнның кырына кул белән тотынып тапшырырга кирәк. Монда ярышлар үз өстендә эшне, спорт дәртен һәм җиңү тәмен берләштерә ди. Сөләй авылы командасының Мәрьям Хайдарова. Аның фикере буенча, бүген алар уртача нәтиҗә күрсәтте. Мин әле яздан гына йөри башладым, атнасына бер тапкыр. Команда безнең кем ничек булдырала шулай йөздиләр, алар бик зур молодцы. Канәгать алар белән. Шәүкәт Урманов та бу ярыштан онытылмаслык тәэсирләр алдым ди. Узган ел ул шәхси беренчелектә беренче, команда зачетында Яңа Кәшер авылы 2нче урынны алган булган. Быел беренче урынга өметләнә, әмма иң мөһиме бу процесстан ләззәт алу дип саный. Яш чактан шул әкрен генә өйрәнеп, су кереп, волейбол, футбол уйнап, шулай үстек инде. Безнең авылда бассейн юк әле пока. Ә булай футбол, волейбол, эстафеталар, әллә шундай инде. Тик тормыйбыз.
Нәтиҗәләр ясалгач, тантаналы шартларда җиңүче һәм призерларга истәлекле бүләкләр тапшырдылар. 3нче урында Сөләй командасы, 2нче урынны Яңа Кәшер авылы йөзүчеләре алды. Габдрахман авылы командасы 1нче урынга лаек булды. Алсын Рива, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясен сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Әлегә шулар, Миллинә Хәсән һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.